Күп фатирлы йортларга капиталь ремонт программасы ярдәмендә Вахитов урамында күп фатирлы 11, 13, 25 йортларда фасад эшләнәчәк. Бик матур ихаталар, конечно. Бу йортларның да менә тышланса бик матур булыр кешеләргә яшәү өчен. Бүтән мөмкинлекләр тудырылган. Хәзер чүп савытлары да булдырылды. Мөслим хуҗалык ара төзелеше оешмасы узган ел Банык урамында күп фатирлы йорт төзелешен башлады. Төзелеш эшләрен оешма җитәкчелеге быел төгәлләргә вәгъдә итә. 18 фатирлы йорттан фатирлар социаль найм буенча биреләчәк. Елдан ел фатирларга ихтыяҗ күбәеп бара. Шул исәптән без менә тагын бер 18 квартиралы, 3 этажлы дом башладык. Алла дәрсә 2022 елның 4 кварталында тапшырырга дип планлаштырабыз. Бүгенге көндә Мөслимнең Карлыгач балалар бакчасы янында шулай ук йорт күтәрелеп килә. Әлеге объект Татарстан Республикасы Дәүләт торак фонды программасы буенча төзелә. Газ белән тәэмин итү программасы кысаларында Мөслимнең яңа микрорайондагы урамнарга газ кертү дәвам итәчәк. Мөслимнең 1, 2, 3 урамнарына асфальт салыныр дип планлаштырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.